Республика клиник хастаханасының мобиль поликлиникасы көн сайын 80-нен артык авыруны кабул итә. Күчмә комплекс Әлки районының Шуаш Кишеу авылында эшли. Бер ай дәвамында ерак авылларда яшәүчеләрнең сәламәтлеген кардиолог, яман шеш авырулары белгече, кан тамырлары хирургы тикшерә. Әлки районыннан безнең чираттагы репортаж. Республика клиник хастаханасының мобиль поликлиникасы белән фельдшер-акушерлык пункты янәшәдәгенә. Башта пунктта температураны, кан басымын, пульсны үлчиләр. Шуннан соң мобиль комплекска кирәкле белгеч янына тикшерүгә җибәрәләр. Чем мотокок казанга җиргенче безнең өчен бик җайлы бик әйбәт. Чөнки монда гинеколог күрнәсең и сразу УЗИ диагностика ачыласың. Безнең өчен мотокка барасың, например, баштан УЗИне китергә кирәк әле. Тиз арада бушлай тулы тикшерү узарга мөмкин. Кешеләрне невролог, эчке бис, яман шеш, күз авырулары белгечләре, кан тамырлары хирургы тикшерә. Безнең эшебез башланды 2019 елында. Без президент колыннан аның программасы, без аның колыннан алдык та бу үзебезнең инде комплексны 3 көннән чыгып та киттек авылларга. Шунда гына инандык, аңладык инде нинди яхшы, нинди кирәкле, бигрәк тә авыл кешесенә кирәкле эшкә алынган. Һәр көнне мобиль поликлиникада 80-гә кадәр кешене тикшерәләр. Ерактагы авылларда яшәүчеләргә өстенлек бирелә. Әлки районыннан соң табиблар Спас, Яңа Шишмә һәм Аксубай районнарында авыруларны тикшерергә җыена. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Рәмзил Мигранов, Татарстан яңалыклары, Әлки районы.